Хайырлы иртә, татар телен Якутияда да беләләр. Студиябызның кунагы Петр Пахомов, табиб анестезиолог. Петр, хайырлы иртә. Хайырлы иртә. Син милләтең буенча Саха егете, үзең Нефтьюганскида эшлисең һәм татар телен өйрәнеп куйдың. Ни өчен син татарча өйрәндең? Минем дусларым татарлар һәм минем белән күп татар шәфкать туташлар эшли. Аннан соң безнең халыкта төрки була ул. Шуңа күрә миңа татар теле бик кызык башланды. Кайчан өйрәнә башладың? Мин татарча белергә, өйрәнергә 8-9 ай элек. Һәм инде 8-9 ай эчендә син инде сөйләшә дә башладың. Ничек итеп өйрәндең? Мин татар теле дигән группаны таптым. Интернетта. Интернеттан, Skype аша Әнвәр Зиганшин дигән кеше Киевдән. Киевдән. Димәк, Әнвәр Зиганшин Киевта татар телен укыта, син инде Нефтьюганскида аны өйрәнәсең. Һәм дуслар белән интернетта, Одноклассникта, ВКонтактеда татарча язышабыз, сөйләшәбез. Шуңа күрә шундый өйрәндем. Петр, син анестезиолог булып эшлисең, әлбәттә инде кешеләрне дәваларга туры килә бит инде. Менә пациентлар арасында татар кешеләре күпме сезнең һәм татарча сөйләшергә туры киләме? Ханты-Мансийский автономный округда күп татарлар яши. Шуңа күрә пациентлар да бар, татарлар. Аларны белән мин татарча гына сөйләшергә тырышам. Алар татарча сөйләшә башлагач, реакцияләр ничегрәк була? Аптырай бит инде. Башта, аннан соң аннарысын инде дәваланалар. Әйе. Казанга килдең, ни өчен Казанга килдең һәм ни өчен кыш көне Казанга килдең? Җәй көне барбер күңеллерәк бит инде. Мин бу вакытта отпуска алдым, шуңа күрә татар халык культурасын, татар халык фатиха мине бик кызык. Шуңа күрә монда татарлар белән татарча сөйләшергә тәҗрибә алырга дигән. Тәҗрибә алып булдымы соң? Сөйләшеп булдымы? Юк әле. Бик сирәк урамда татарлар сөйләшәләр икән. Дуслар белән генә сөйләшәм татарча. Менә Саха теле һәм татар теле алар бер-берсенә охшаганмы? Охшаган. Әлбәттә, чөнки безнең халыкта төрки бит. Ләкин Саха телендә күп монголизмлар бар. Шуңа күрә аерылыр да күп. Һәм кушымчалар да аерылы була. Иң авыры нәрсә булды менә татар телен өйрәнгәндә? Иң авыры нәрсә булды? Иң авыры миңа бу вакытта кадәр әдәби була. Әдәби күп татар сүзләр төп мәгънәсен аңламыйм һаман. Һәм инде менә татар телен өйрәнгәндә сиңа нинди ысуллар булыша? Син фильмнар карыйсыңмы, музыка тыңлыйсыңмы, кешеләр белән аралашасыңмы? Әлбәттә, кешеләр белән аралашам, сөйләшәм, язышам. Һәм татар музыкасы, эстрадасын бик яратам, татар җырларын бик яратам. Һәм бик татар әкиятләрне укыйм. Абдулла Тукай Шүрәле әкиятне, Сарык белән Кәҗә әкиятне укыдым. Димәк, инде әдәбиятка да мөрәҗәгать итәсең дигән сүз. Һәм соңгы сорау, Петр, менә киләчәктә татар телен син тагы да өйрәнүне дәвам итәргә телисеңме һәм ни рәвешле телисең аны дәвам итәргә, ничек итеп? Дәвам итәргә. Бу вакытта мин шулай дип уйлыйм. Татар телен белергә башлангач, мин башка төрки телләрен дә аңлыйсым. Үзбәкчә, төрекчә, казакча һәм башкортча. Шуңа күрә бик кирәк дип уйлыйм. Димәк, инде әлеге эшне син дәвам итәргә телисең. Петр, бик зур рәхмәт безгә кунакка килүеңә. Без сиңа хәерле юллар теләп калабыз. Беләм, син бүген Нефтьюганскига кире кайтып китәсең. Һәм инде алга таба да әлеге эштә сиңа уңышлар. Бик зур рәхмәт безнең туган телебезне өйрәнгәнең өчен. Рәхмәт. Зур рәхмәт. Исән сау бул, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Студиябызның кунагы табиб анестезиолог Петр Пахомов булды.